балаларны бақшада кәбісте арасына табыла. Исемгә күз салыйк. Худам. Бик матур сөйлисең, әйме? Эшемнең генә рәте Татарча да юк. сөйли беләсең. Эшемнең генә рәте юк. Эшеңнең рәте юк бит әле. Ушак яна, кем кабызган ул ушакны? Мен татар теле укучысы курсы сүгәйне. Мен дальше сүзләрен белмим бит аның. Бунда Біз булсын, сені әйе. сағынып күттік ел бойы, сен тағында матуррак. Бизелгәнсең бу юлы. Ике. Кашыктан аштан пешкән. Кашыктан ашка пешкән. Ягына шулай булмаган икән. Тро әйтәсе килә, но алдашып тормыйм. Югы ялай түгел. Барыгызга да сәлам. Сез Мин беләм исемле интеллектуаль шоу карыйсыз. Һәм аның алып баручысы мин Гөлназ Асаева булам. Бүгенге чыгарылыш кунаклары сезгә барыгызга да бик таныш. Сез аларны кайда йөрегәннәрен, нәрсә эшләгәннәрен, нәрсә ашаганнарын бик яхшы белеп торасыз. Чөнки алар блогерлар. Руслан Хафизов, Люция Алиева һәм татар малайы исеме астында танылган Ринат Галиәхмәтов. Исәннәрмесез тагы бер тапкыр. Ничек хәлләрегез, ничек килеп җиттегез? Әйтеп узуымча, шул хәтлек шатбыз сезне күрергә. Чыннан да сезне инде күзәтеп карап барабыз. Һәм инде берничә сорау менә башта туа. Конкуренция дигән әйбер бармы ул блогерлар арасында? Ничек уйлыйсыз? Сезнең күзлек аша. Юк. Юк, минемчә безнең Казанда, Татарстанда без бер-беребезгә конкурентлар түгел. Без дуслар һәм без бергә эшлибез, бергә Кайныйсыз. Бергә кайныйбыз, әйе. Ой, бик матур, рәхәт күренеш. Шуннан да интеллект ягы ничегрәк микән безнең блогерларда без инде бүгенге чыгарылышта белербез. Беренче турның кагыйдәләрен сезгә сөйләп узам. Безнең шул матур экраныбызда 3 рәсем күрсәтеләчәк. Һәр берегезгә аерым рәсемнәр булачак. Һәм шул 3 рәсемне бер сүз бәйли. Һәм шул сүзне сез атарга тиеш. Сез әзер булсагыз, без башлыйбыз. Хәзер. Руслан, Ау. ничек хәлләрегез? Аллага шөкер бер көй үзегездә. Бик яхшы. Руслан, сез әзер булсагыз, барлык игътибар экранга. Барабыз. Ого. Бу инде безнең беренче рәсемдә чәчәкләр, әйе, букет. Икенче рәсем безнең инде балыкчы, балык тотаймы һәм Wi-Fi. Менә бу 3 рәсемне нәрсә бәйли икән? Теге дөресен генә белмим, но гаиләгә шап тора, букет тоткан кыз өйләнә, аны кайсыр җигет электергән һәм инде өйләгә аралашу дисәк тә була. Ну, бу минем караштан гына. Ләкин дөрес дип әйтә алмыйм. Карале, ул башламый итә. Букетны нәрсә эшлиләр? Букетны тоталар яки бүләк итәләр. Әйе, Нене балыкны. тоталар һәм Wi-Fi шулай ук тота. Бер сүз белән генә. Бер сүз. Тоту, тоташ. Дөрес, Руслан Хафизовка 1 балл. Менә бит. Бик яракка киттем әле башында. Менә Бигрәк бит. Усложнила. усложнилар мен. Сезгә урак. Люция, сез инде безнең шундый шибәр ханым, шундый ике матур ират арасында утыру ничегрәк сезгә? Ничек үзегезне тотасыз? Ничек кәефләрегез? Рәхәтләнеп утырам. Миңа калса, ике ират булгач инде сезгә берәр ничек булса да ярдәм итерләр дип уйлыйм. Шуңа күрә бүген инде сезгә бер дә борчыласы юк. Һәм инде әлбәттә барлык игътибарыгыз экранга булсын. О, йөрәк. Яна. Аха. Бөтенесе яна. Бөтенесе яна. Яну. Тагын яну, тагын икенчерәк ничек әйтеп була янаны? Кайный. Аха. Ничек? Кайный. Тагын. Яктырта. Аха, тагын. Я. Ялкын. Ушакның нәрсәләре бар? Ушакның нәрсәләре. Ялкын. Ялкын дөрес. Менә бит. Люция Алиевага тагын 1 балл дуслар. Кутырыгыз. Һәм әлбәттә безнең татар малайына бик шундый үзенчәлекле, кызыклы рәсемнәр бирдек. Миңа калса, татар малай өчен бу бик җиңел булачак. Хәерле иртә буламы, түгелме? Хәерле иртә. Әйе, дөрес. Менә бит иртә. Дуслар, блогерларның акыллы икәненә мин инде тагын бер тапкыр инандым. 1 балл. Молодцы. Руслан, Ау.
Қарайбыз, ихтибар белән. Игътибар белән Тагын карыйбыз. еракка китеп якынрак килегез. Әйе. Я Худом. Бу конфетме соң бу? Бу сагыз. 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 Лешит түгелме? Шейнилер. Шейнилер, әйе. Монда ике әбиң утырып кемнедер шейнилер булган инде. Әйе. Менә акыллы кешегә ошаган тегесе ул шейн торган кешегә ошамаган. Лешит сату ничек әле? Бергә сүз белән. Гайбәт сату. Гайбәт түгелме? Юк. Сез беренче сүзне дөрес әйттегез. Шейнәү. Шейнәү, дөрес. Руслан Хафизов, алкышлар. Молодец, да. Люция ханым, хәзер инде сезгә бик кызыклы рәсемнәр тәкъдим итәбез. Гороскоп. Дөрес! Нәрсә дип әйтәсегез акыллы блогерларга? Дөрес. Ринат, карагыз әле нинди шәп итеп әйме аталар. Менә бит субханалла диясе генә калды. Ага. Греция. Юк. Тарих. Нәрсә шәп утыра беренче рәсемдә? Уйлый тагын. Эх, дип нәрсә шәбез без. Эх, нигә генә шулай булмаган икән дип. Нәрсә шәп? Так, Вазаны нишләтеп була, ярый. Вазаны нишләтеп була? ватып була. Баш вата. Баш вата, дөрес. Ринат Галиәхметовка тагын 1 балл. Алкышлар. Карагыз ничек тиз барабыз, сезнең белән бигрәк тә рәхәт икән, чөнки блогерлар, алар бит инде бар яктан да креатив, бар яктан да уңган булган кешеләр. Шулай итеп, безнең беренче турыбыз тамам. Һәр бер кунагыбызда 2 балл. Алкышлар сезгә. Икенче турда безнең бик кызыклы рәсемнәр булачак. Ясалма интеллект ярдәмендә ясалган рәсемнәр, һәм инде ул рәсемнәрне җыр бәйләргә мөмкин, мәкаль булырга мөмкин. Һәм сез инде отып алырга тиеш булачаксыз. Анда бер генә рәсем була. Ярыймы, Руслан? Аңлашылды? Миннән башлыйбыз, әйме? Әйе. Тукта, әйдә Вот, әйе, Ринаттан башлыйк әле. Ринат, ничек карыйсың моңа? Подопытный кролик. Мин бик яхшы карыйм, ул белмим. Әйдәгез, Ринат, синнән башлыйбыз икенче турны. Төпле аягың белән балам. Әйдәгез, киттек. Бисмилла әйтеп. Бу нәрсә дип уйлыйсың? Бу мәкаль булырга мөмкин, җыр булырга мөмкин, шигырь булырга мөмкин. Әкият булырга Шигырь мөмкин. инде. Шигырь дип уйлыйм инде. Нинди турында шигырь әйтә. дип уйлыйсың? Шыршы турында инде. Шигырь турында шигырь. Яңа ел турында. Шыршы турындадыр бу. Нинди шигырь беләсең яңа ел турында? Яңа ел турында. Менә шулай кинәт сорасалар, ул бит ничектер каушап каласың, гелеме? Белгәнеңне дә әйтергә кай вакыт теге онытасың, сүзләрне кайчандыр онытасың. Менә минем дә шундый вакытлар күп була, бигрәк тә бу тапшыруда. Калса яңа ел турында түгел, шыршы турында. Шыршы турында без булсын, сине әйе. сагынып көттек ел буе, син тагын да матуррак. Бизелгәнсең бу юлы юлы. дип уйлыйм. Шуңа дөрес инде, дөрес. Аны шигырь итеп тә була, җыр итеп тә була. Әмма хәзер ул шигырьгә бик күп җырлар да бар. Шуңа күрә Ринат Галиәхметовка 1 балл икенче турда. Менә бит ничек. Сагынып көттек без ел Люция. буе. Хәзер сезгә бик шундый. Ага, ана нәрсә эшләгән ул? Пеше. Пешкән, әйме? Бу безнең. Ага. Җыр. Юк. Мәкаль бу. Мәкаль. Пеше турында. Әйе. Бу нәрсәгәдер менә эшли. Ах, пеште. Монда ике егетнең берсе ярдәм итә аламы икән? Люция, мин белмим дисә, икегезнең берегез мин беләм дип җавап кайтарырга мөмкин. Тукта. Люция, ну-ка. Пеше турында. Әйе. Тиз генә менә килгәндә ул да сәдер эшли дә и бац пешкән. Әгәр башка кеше белсә, без аңа күчәбез. Бишка хәтле сан. Люция беләм ди. 1 2 Кашыктан аштан пешкән. Кашыктан ашка пешкән. 3 Ватып телефон булды бу. 4 Ашыккан. Ашка пешкән. Безнең Руслан Хафизов шундый джентльмен булып чыкты, һәм әлбәттә инде без балны Руслан син каршы булмасаң, Люциягә Мин бирәбез. шуның өчен тырыштым Люция. Күрдегезме нинди джентльменнар бездә. Люциягә 1 балл. Руслан, син бик каты ярдәм итеп утырасың, әмма Үзем югалып калам. Үзең югалып кала күрмә. Барлык игътибар экранга. Ну-ка, нәрсә дип әйтерсең микән? Бу рәсемгә. Бу бит безнең Гали бигрәк тату кәҗә белән. Менә кәҗә карап тора тәрәзәдән.
Мен татар тілі оқытушысы курсте сөйлейді. Мен дальше сөздерін білмеймін бейтаның. Әлбе бағауы мен білген қатысын еске түсіруге тырыштым. Тоқай шығыры. Искиткеш. Бұшыннан да Ғабдулла Тоқайның шығыры Хаминде Руслан Хафизовқа 1 балл. Ринат, нешік кейфлер? Супер, Яқшы әзір. ма? Мен әзір, Супер. әйе. Все. Достларым, матурларым деп күннің башлайыл біздің. Мен алы гіл қарап барам, мен қалса біздің har бір тамашашы да Ринатны бек яқшы біләдір. Хәм Ринатқа шындай рәсім. Бұл мәқәл. Әйе, бұл мәқәл. Аны көргеш аңлысың енді нендей екенін, мен сформулировать етірге керек бет әлі. Әзір. Ашыққан жоқ. Жоқ. Ансыз біт. Яңылған сөз бәрінде болмында. Башқа кіші білсе, біз аңа көшеміз, Руслан. Бар ма бірер Yok фикірлер? бейт әлі бірде. Иші қалайынды, Русланда да фикір болмаға шын. Менің әліне түгіл, ол случай ғана болу болды. Случай ғана. Случай ғана. Лөтсеге қарап қана моғдыр фикерлер келі. Илхамланып деген Илхамланып кеттім. Бұлай ғымен білімге мен бик сой. Бірде сойлығын көрінмейлі мінді. Ринат. 1, 2, Башқа келмей. 3. Бұл мақал. 4, 5. Ринат, досқайым, матұрқайым болмады, ярый. Әліге енді біз Ринат Галиахметовқа 1 балда бермейбіз қызғанышқа қаршы. Әмәді ләкин біздің ойыныбыз қызғаннан қызар. Шоңа көре бар да алды әлі. Жауабын ендейсің, сыр болмаса? Жауабы бұрдан қала, ұттан қалмай. Нақ шулай деп әйтесі келген деп әйтесі келейді. Тілі шындағына тұрай деген болай ма? Әйтесі келен, ол алдашып тұрмайғын. Еуі алай түгілі. Ярый, біз енді шираттағы рәсімімізге көшеміз, һәм ол рәсім біздің Люция Алиеваға. Мыцыдашу. Бұл нәрсе. Мұнда ялқын да ялқын, ұт та ұт, біздің шүнке ұт блогерларыбыз бүгін қонақта. Әйді, Люция. Су бойында ушақ яна, кім қабызған ол ушақны, түшсәң әгер су бойына, қуабармын мен бала шақны. Әфәрин, Люция! 1 балл тағын. Мұнда 1 балны өзіңе тапшырға керейінді. Рахмет, Руслан. Руслан, сен бек матур сөйлейсің, әйме? Ішімнің гіне рәті Татаршада сөйлей білесің. Ішімнің гіне рәті Но ішімнің рәті yok бітәлі. Әйдәлі, ішімнің рәтін көрсетәлі бізге. Бүтін иқтибар, бүтін фикірлеріңі топлап жейіп, әйдәгіз әлі мұна бұл рәсімге көз салып. Құдам. Нәрсе мекен бұл? Так, от. Нәрсе деп әйтесің келе? От кішкене. Нәрсе деп әйтесің келе мекен? Ғалимжан Ибрагимов деген кішіні білесің? Жаным. Ну, біздің ұрамда өсмеген жігіт ол, конечно. Ну, оқыған бар енірседер. Ярый. Так, нәрсе дейірге. Ғалимжан Ибрагимов Алмашуар деп әйтсем дұрыс болыр мекен? Дұрыс бол? Ярый, рахмет. Міребет. Оқыл иесі екен әлі қойдан көрініп тұра. Оқытушыларына қарасыны ешушы тапшырылына. Қарылар. Руслан Хафизовның оқытушыларына көп сәлем. Бик ақылы егет өстіргенсіз. Алқышлар сізге. Достар, шуның білен біздің екінші турыбыз тамам. Әліге балларға келгенде Люция Алиеваның 2 балл, Руслан Хафизовның 2 балл, һәм Ринат Галиахметовның 1 балл. Әлі бұл соңғы баллар түгел, шуңа күрә сіз енді бүтін балларғызны үзгәртергә мөмкинсез. Һәм енді біз кімнің баллары жетмей, біз енді ул кішіге қуып тұтырға мөмкинлек беребіз. Сіз енді әлбәттә риза болсағыз. Сіз риза болсағыз, біз... Риза бе. Ринат риза. Ол әлбәттә риза. Риза деген. Достарым, моторларым бірде қаршы түгел менің үшін. Шыққаш сөйлеушісі бар деген. Біздің қонақларыбыз әлбәттә риза деп әйтті. Шуңа күрә біз Ринат Галиахметовқа тағын 1 балл үстерге мөмкинчелек бирәбез. Бүтін иқтибар Ринат экранға. Минем білесім келе, қоян балалар барлыққа келе. Ринат, менә бу сұрауға сен дұрыс итеп тә жауап бирмәскә мөмкинсең. Әмма ләкин шул балага кызык булырга тиеш. Һәм инде безгә дә, һәммәбезгә дә кызык булып, без акырып шаркылдап көләргә тиешбез. Кызык итеп жавап бирергә кирәк. Бик кызык булсын. Бүтән булган фантазияларны кабызып, менә бу сорауга бүтән көчеңне сал әле. Нәрсе деп әйтәсе килә. Беренчедән мин үзем катнаштым менә шул җирдә кайчан кая балалар туаймы. Ләкин бу малайга әйтәсем килә, бакчада, кәбесәләр арасында син үзеңне
табарға мөмкинсең. Юк, алай түгел. Балаларны бакчада кәбестә арасында табыла. Бұл бит элегрәк булган айыр. Мен инекәш племянник әйтмеши, аны Wildberries-тан заказать-тар бит. Менә бит ярдәм итәләр, күрдеңме, Ринат? Әйдә тагын бүтән фантазияларың тагын итеп каралы. Кызык итеп әйтергә кирәк. Кызык итеп, Менә ничек беләсең син? Wi-Fi аркылы. Wi-Fi аркылы миңа ошый сезгә. Wi-Fi аркылы диделәр, Wildberries-тан диделәр, Озоннан диергә мөмкиннәр, ләкин менә бу Wi-Fi миңа бик катнашмады. Бер бал бирәбезме? Бирәбез. Шуңа күрә Ринат Галиәхмәтовка тагын 1 бал. Дуслар, біз сіздің білән әкренеп 3-ші турға да аяқ бастық. 3-ші тур біздің бик қызық болашақ. Чөнки мен сізге 5 қызықлы фактлар айтам. Һәм шул фактларға дөрес яки дөрес түгел дип кенә җавап кайтарырга кирәк булачак. Инде безнең 3-ші турыбыз тагын да кызыграк булсын өчен без сезгә бик тәмле, үзенчәлекле эчемлекләр әзерләдек. Хәзер ул эчемлекләрне сезгә чыгаралар, һәм инде сез 3 эчемлек арасында берне үзегезгә сайлап алырга тиеш булачаксыз. Алай гына да түгел, ул 3 эчемлек арасында берәү бик тәмле булмаска мөмкин. Шундый, рассол булырга мөмкин, уксус булырга мөмкин, шаяртам. Тагын берәрнди кызыклы да перец салырга, бурыч салырга мөмкиннәр. Һәм сез аны белдертергә тиеш түгелсез. Менә ишәсез, елмайып кына утырасыз, менә шулай булырга тиеш дип. Бу мафия уены кебегрәк инде, Без ул кешене белергә тиеш түгелбез. Без ул кешене белмибез икән, шул кешегә өстәп тагын 3 бал өстәячәкбез. Беренче сорау шулайрак яңгырый. Сингапурда спорткарлар тәкъдим итә торган 15 катлы сәүдә автоматы эшли. Бу дөресме яки дөрес түгелме дип җавап бирергә кирәк булачак. Руслан, ничек уйлыйсың? Дөрес. Дөрес. Люция? Минем Сингапурда булганым бар, һәм мин дөрес дип уйлыйм. Аха, Ренат? Минем Сингапурда булганым юк, мин дөрес түгел. Дөрес дип уйлыйсыз. Дөрес җавапны ишетәсегез килсә, хәзер бөтен игътибар миңа булсын. Бу дөрес. Афариннар. Шуның өчен күтәреп куярга була. Аха, ишеп карыйбыз. Аха. Ничек хәлләр? Бигрәк тәмле нишәгез. Нәрсәбез? Монда Ринат кына рәхмәт дип утырыр, аңа кайфи ул бага. Аха, миңа калса... Юк, кайф шәп. Миңа калса Ринат... Кайф шәп әшә диген. Һәр җырлый башлый. Ярый, без инде үзебезнең уйларыбызны ишебездә генә калдырабыз, чөнки миңа калса мин аңладым кемдә икәнен. Ярый. Икенче сорауга күчәбез. Икенче сорау менә шулайрак яңгырый. Ябалаклар башын 360 градуска бора ала. Бу дөресме, дөрес түгелме? Факт әйтәләр, факт. Фактмы? Дөрес дип уйлыйсың, Руслан? Дөрес. Аха, дөрес. Дөрес? Юк. Дөрес түгел. Юк. 180 генә бит анда. Булай булмый. Мин әйттем инде, әйме? Әйткән сүз оттанлык дигән. Шулай. Дөрес җавап. Дөрес түгел. Ябалаклар муенның уникаль анатомиясы һәм кан тамырлары системасы ярдәмендә башны 270 градуска бора ала. 180 түгел, 270. Менә бит. Күпме фактлар белеп кайтачакбыз бу тапшырудан. Ярый, ишемлекләрегезне ишеп утырыгыз. Дөрес җавап биргән кеше шәме? Юк, менә ничек булса да ишәсез дә куясыз. Бер-берегезгә карагыз, сез аңларга тиешсез кемдә икәнен. Люция инде бөтен әйберне аңлатты, бик тәмле дип әйтте, ул ишемлекнең сирен ачты дип әйтик. Егетләр әле бик шундый Ахырга таба. Итеп утыралар, ярый. Без инде 3нче сорауга күчәбез. Броненосецның анасы бала табуны 2 елга кадәр тоткарлый ала. Охо. Бронен. Мин юк дип әйтим әле бу юлы, юлы әйдигәч дөрес булмады. Аха, ярый. Бу былай гына әйме? Юк, Ярый, юк. белмим, карамадым. Ярый. Люция. Тюленнең анасы 1 елга туктата ала. Шунысын беләм. Әйе. Байкалда күргәнем бар. Әйе. Салкын булса, бала табарга мөнәсәбәтләр булмаса, ул аны 1 ел тота. Һәм ул уникаль булганга, бу җавапка юк дип әйтермен. Дөрес түгел дип уйлыйсыз. Аха, Ренат. Мин дөрес дип уйлыйм. Син дөрес дип уйлыйсың. Дөрес түгел һәм дөрес, диме?
Dürüst cevap, dürüst. Şuna göre Rinat Galyahmetov'a 1 bal. Mine bir. Bam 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 bir kız var. Siz işinizden qarab İşkeler, qo'ying. kız kulaklar. Әлі мындай тапшыру көрген жоқ әлі шертіп отырғандарым. Qorağız әлі бик қызықлы сұрау, bu indi bizim 4-cü сұрау. Dünyada en zor hem şuluk vaqtda en kıymetli fontan Dubayda urnaşqan. Bu dürüst mü, dürüst түгелме? En kıymetli fontan Dubayda urnaşqan деген. Лүтсиеден башласақ ярамай ма? Ол дүнияны көбірек көрген. Yok. Kimnin Dubayda bulğanı var, edəgiz şulay? Şəxsən yox. Aha. Renat'ın bulğanı var, senin. Aha. Көргәнегез бармы фонтаннар? Күргәнсездер инде булган Әйе шуны. болса, оны қысығыз әлі айттырып, оның көзін. Иң зур фонтан шунда дип уйлыйсыз? Мен менә ұзақ ойладым да, шундай фикерге келдім. Зурмы? Иң зурысы. Иң зурысы. Иң зурысы Дубай. Әйе. Міне, қызық сұрау. Биіклікке. Биікліккеме? Биіклікке иң Иң зурысы. кыйммәтле һәм зур. Иң кыйммәтле. Дубайда деген фикерге келдім әлі мен әліге. Кыйммәтле дигәнчеме? Иң кыйммәтле деген шулай дип ойлаймын. Кыйммәтлек дигән әйбер ул Дубай инде ул дуслар. Дубай. Аха, Люция. Дубайда шундай әйберләрне бик яраталар. Иң Бүтән әйбер иңнәре булырга иң тиеш. кыйбатлы, иң зур торговый центр булса, фонтан да шулай дип ойлыйм, дөрес дип ойлыйм. Димәк, дөрес дип уйлыйсыз. Аха, так, дөрес һәм Ринат Мен юқ деп ойлаймын. дөрес түгел дип Не уйлыйсыз. үшін? Чөнки алдағы жауаплар дұрыс иде. Логика бойынша бұл жауап юқ деп боларға тиіш. Қазір барыбір фонтанға бит бірнеше ел. Бәлки шушы арада гына, бәлки Сингапурда тагында кыйбатлырак фонтан бар. Алайда булырга мөмкин. Алайда булырга мөмкин, әмма ләкин мин сезгә хәзер дөрес җавапны укып китәм. Дөрес, аның озынлыгы 270 метрны тәшкил итә. Ринат, әйдәгез ишеп куйыйк. Шуның өчен Шуның өчен. Ринатка без әлбәттә бал бирмибез, һәм Люция белән Русланның бершәр бал. 5-нче сорауга күчәбезме, юкмы? Сез әзерме бу сорауга? Әзер булсагыз, без әлбәттә укып җибәрәбез. Кешенең баш мие 55% диярлек судан тора. Дөресме, дөрес түгелме? Судан тора. Ринат, иде синең башың? Юк деп ойлаймын. Юк дип уйлыйсыз, Люция. Юк булсын. Юк булсын. Руслан, син әй дип әйтәсең инде хәзер. Юк дип әйтәм, мен үземдә су күбрәк анда. Ярый, сез барыгыз да балалар дөрес итеп җавап бирдегез. Чөнки дөрес түгел, баш мие 75% диярлек судан тора. Менә шулай. Менә бит нинди кызыклы фактлар белеп кайтабыз әлегә тапшыруда. Сез ичегез. Аха, бер-берегезгә караштырыбрак ичеп алсагыз да була. Қызық бит инде қойсығыз да соң. Ишеп алып. Ишеп бетерәм мен хәр. Шулай итеп, безнең 3нче турыбыз тамам. Әлегә баллар санаган арада без инде үзенчәлекле эчемлекне кемдә икәнен белеп аңларга тиешбез. Әйдәгез хәзер тавыш бирәбез. Кемдә? Менә мәсәлән, кем Русланда дип уйлый? Кул күтәрегез. Берсе дә Русланда дип уйламый. Кем Люциядә дип уйлый? Кем Ринатта дип уйлый? Син Люциядә дип уйлый. Мен Ринатта дип уйлыйм. Син Ринатта Ол дип. безгә ишегез дип бик еш әйтеп утырды, үзенең теләге югы бик. Менә күзгә карап. Мин дә ничектер шикләнеп куйдым Ринатта. Менә күзгә карап дип әйтәм, ул күзгә карамады да. Йөзләре үзгәребрәк куя ничектер. Юк. Хәзер килмешегенә Белмим, хәзер шикләндерә башлады. Мин дә шикләнәм. Енді Люция, Ләкин мафиядагы шикелле, ең көп сөйләшкән иң кеше күп ул сөйләшкән кеше мафия була. Син бик Руслан бик каты чоты син. Тяф. Мен егетнең икесендә. икесендә. Булыр решение. Ну шулай да. Люциянең җавабына күбәйбер тора. Сен жауаптан күп йөртәм, ипләп кенә. Ничә була? Син дә булсын. Ринатта дип уйлый Люция безне. Уйла. Ага. Уйла. Ну-ка, зур итеп тәмин итеп бишер. Дип куйган бул. Әйе, ана. Шулай итеп, безнең үзенчәлекле эчемлек кемдә? Руслан, Юк, синдәме? миндә тәмле шәй, шикәрле. Миндә тәмле дошырак.
Міне бит, достар, міне бит. Ринат Галиахметовта болған ол үзіншәлекле ішімді қамшыл тікліп тәрілер кіші бұтырды оланы. Хатта өзімді дашырақ ашысы келіп кетті. Шулай етіп, ғымыми балларға келгенде Русланның жиді, Люцияның жиді, һәм Ринат Галиахметовның 8 баллыслар. Шулай етіп, бүгінгі тапшырының жеңешісі Татар малайы Ринат Құтлығыз түгілден. Һәм олай ғына да түгел, біздің бик матур ғына кішкене генә бүләгебез бар. Ул да булса безнең тапшыруның матур бәләкәй генә сыны һәм шул сынны бүген сезгә тапшырырга рөхсәт итегез. Рәхмәт. Ухтык. Ринат. Sizning qo'lingizni berga ruxsat etasiz. Mana bit nindey матур, qiziqli ham zamoncha o'yin bo'ldi bugun. Siz kelishasizmi men bilan? Kelishamiz. Men sizlarni hammangizni da ko'rishga bek shod edim. Bek zo'r rahmat bugungi topshiriqqa kelganingiz uchun. Ham sog'lashmaymiz, xushlaşmaymiz. Bizga sizning bilan ko'rishib, oralashib turamiz. Gel birga yashaylik, ayrim tirikshlaymiz do'stlar. Aliga shuning bilan bizning topshiriq tamam. Kelasi uchrashganlarga tiklim. Xushig'iz, sog'lig'iz. Пока. Xush. Рәхмәт. Мин беләм. Мен белмейм. Bilasiz, endi ko'rdik.